Саяхатчы сүзләр. Мәгълүм булганча, теләсә кайсы телнең үсеш тарихы башка телләрдән сүзләр алу кебек объектив һәм зарури закончалык белән нык бәйләнгән. Бу бигрәк тә уртак ватанда, тыгыз экономик һәм культура багланышларында яшәүче халыклар өчен хас күренеш. Моннан берникадәр вакыт элек без рус теленнән татар теленә һәм киресенчә татар теленнән рус теленә кергән шундый алынмалар хакында саяхатчы сүзләр исем астында махсус тапшыруда биргән идек. Күп кенә очракларда алынма сүзнең бер телдән икенчесенә турыдан-туры күчеп китүе күзәтелә. Ә кайчакта исә сүзнең мондый саяхаты шактый озынга сузыла. Ул башта бер телгә, аның аша икенчесенә, аннан өченче, хәтта дүртенче, бишенче телләргә дә күчәргә мөмкин. Һәм еш кына мондый саяхат вакытында сүзнең мәгънәсендә дә төрле үзгәрешләр хасил була. Бүген без сезне, хөрмәтле радио тыңлаучылар, шундый кызыклы ике сүзнең тарихы белән таныштырып китәрбез. Беренчесе вокзал сүзе. Аның бүгенге татар телендә иң актив кулланыла торган сүзләрнең берсе дип әйтсәк тә, һич тә хата булмастыр кебек. Моның шулай булуы табигый да. Чөнки без барыбыз да диярлек ел сайын илебезнең төрле почмакларына экскурсияләргә, туристлык сәяхәтләренә, санаторийларга һәм ял йортларына, эш буенча командировкаларга барабыз. Үзебез бармаган чиракта башка шәһәрләрдән һәм авыллардан кунаклар каршылыйбыз, озатабыз. Әлбәттә, мондый чакларда вокзал сүзе безнең телебездән төшеп тормый дияргә була. Хәер, ул әдәби телебездә дә бик еш кулланыла. Аны бигрәк тә шагыйрьләр яратып кулланалар. Мәсәлән, Роберт Әхмәтҗанов бер шигырендә булай яза. Кыш артында калды яфрак, йолдыз, күмелделәр эзләр ак таңга, кавышу калды, гүя кичке поезд тукталмыйча узды вокзалга. Инде безнең өчен шушы кадәр якын һәм үз булып әверелгән вокзал сүзенең тарихына күз салыйк. Тел белгечләре аңлатканча, бу сүз 18нче гасырда Англиядә барлыкка килгән. Джейн Во исемле бер бай ханым үзенең Лондон шәһәреннән ерак түгел Темза елгасы буенда урнашкан утарында күп кешеләр җыелып күңел ачу өчен махсус павильон салдырган. Тиздән бу павильонны Вокс-холл дип йөртә башлаганнар. Мәгънәсе Во ханым зал дигәнгә туры килә. Тора-бара бакчалар içine салынган шундый ял итү урыннары Европаның башка шәһәрләрендә дә барлыкка килгән. Һәм Вокс-холл атамасы аларга да күчерелгән. Ә инде 19нчы гасыр ахырында Вокс-холл сүзе тимер юл станцияләрендәге концерт зал дигән мәгънәдә аңлата башлаган. Петербург янындагы Павловск шәһәрендә шундый зал салынгач, аны Вокс-холл сүзенең фонетик яңгырашын үзгәртә төшеп, вокзал дип атаганнар. Петербургтан Павловскка тимер юл уздырылганнан соң, азаккы тукталышка вокзал исеме бирелгән. Ә соңга таба Россиядәге барлык тимер юл станцияләренә дә вокзал дип исем биргәннәр. Рус теле аша бу атама татар теленә дә кергән. Хәзер вокзал сүзе транспортның башка төрләрендә дә, әйтик, автовокзал, елга вокзал кебек атамаларда да киң кулланыла. Телебезгә шулай ук озын юл үтеп килеп кергән икенче сүз диван сүзе. Төп чыгышы ягыннан ул фарсы теленә карый. Аның элекке ике мәгънәсе билгеле. Берсе әдәби әсәрләр җыентыгы, икенчесе дәүләтнең югары советы. Элегрәк төрки телләрдә шул исәптән татар телендә диван сүзе шушы ике мәгънәсендә дә актив кулланылган. Мәсәлән, танылган педагог һәм мәгърифәтче Салихҗан Кукляшевның 1859 елда Казанда басылган Хрестоматия китабы Диваны хикаят әт-татар, татар хикаяләре җыентыгы дип атала. Дәүләт советы мәгънәсендә диван сүзен Каюм Насыйриның Әбу Гали Сина кыссасында еш очратырга мөмкин. Анда
Иртәгесен падишах сарайында bir диван оештырдылар. Диван әһленең киңәше илә bir хат яздылар шикелле җөмләләрне күп табып була. Бүгенге татар телендә диван сүзе хәзер күрсәтелгән ике мәгънәдә инде кулланылмый. Әмма бүген ул утыру яки яту өчен билгеләнгән артлы һәм янлы йомшак мебель дигән мәгънәдә бик актив. Соң аның бу яңа мәгънәсе телебезгә каян килеп кергән? Төрек телендә диван дәүләт советының гына түгел, бәлки шул совет утырышы үткәрелә торган залны да белдергән. Төрекләрнең якын күршеләре Дунай болгарлары һәм хорватлар диванны үз телләрендә кунаклар кабул итү бүлмәсе мәгънәсендә үзләштергәннәр. Европа буйлап сәяхәт иткәндә диванның мәгънәсе тагын бер үзгәреш кичергән. Итальян һәм француз телләрендә ул инде кунак кабул итү бүлмәсен генә түгел, шундый бүлмәдәге мебельне дә аңлата башлаган. Шушы мәгънәсендә диван сүзе француз теленнән рус теленә күчкән. Әлбәттә, татар теленә җыентык һәм дәүләт советы мәгънәләрендәге диван сүзе турыдан-туры фарсы теленнән кабул ителгән. Монда төрек теленең дә билгеле бер арадашлык ролен уйнаган булуы ачык. Менә аның мебель дигән мәгънәсе безгә рус теле аша кергән.